Төбән Кама районының Бұрық ауылында түлкілер көріне башлаган. Әлігі зор зыян салмасаларда борчылырға негіз бар. Бірнеше күн инде қырғи хайуаннарны өз хуҗалыклары тирәсендә күрүчеләр дә бар. Шуңа күрә тиешле органнардан чара күрүне сорыйлар. Обычно я накладываю в миску суп. Кошку кормлю на улице. И когда у меня начала посуда быть чистой, абсолютно, я так обрадовалась. Хуҗа үз мәчесенә куелган ризыкны төлкенең ашавын күреп алган. Биредә ул төннәрен күренә башлаган. Төлке инде хәйләкәрлеген итә, көндез күренмәгән. В 12 часу заметил, как это лиса. Төнге сәгать 12-дә төлкенең ашавын күреп алдым. Башта ашны мәчебез ашый дип сөенгән идем. Төлке ияләшкән булып чыкты. Төлкеләр авылның төрле башында күренә. Йорт хайваннарына яки кешеләргә һөҗүм иткәннәре юк. Шулай да котырган булулары мөмкин. Сакланырга кирәк дип борчыла авыл халкы. Очень бы не хотелось садиться на карантин. Күрше авыл җирлегендәге кебек карантинга утырасы килми, территорияда йөрисе килә. Бу хәлгә игътибар итсеннәр, хайваннарга контроль урнаштырсыннар иде. Аучылар сүзләренә караганда, төлкеләрнең авылда барлыкка килүе гаҗәп хәл түгел. Кешеләргә, хайваннарга һөҗүм итү очраклары юк. Алар котыру белән чирләми. Говорить о том, что все лисы... Төлкеләр ширле дип әйтеп булмый. Ул чакта үзләрен агрессив тотарлар иде. Ширле төлкенең күзеннән яш ага, тешли. Янәшәдә үскән төлкеләр дә кешеләргә ияләшергә мөмкин бит. Шуңа да карамастан хәбәр аучыларга билгеле. Белгечләр территорияны карап чыгарга шандыра. Әгәр төлкеләр күренсә, аларны тотарга җыеналар. Алия Галиуллина, Сергей Лызаев, Татарстан яңалыклары, Төбән Кама районы.